Владимир Франц гадәти сәясәтче түгел, һәм үзенең күп кенә тарафдарларын нәкъ менә шуның белән җәлеп иткән. Композитор, музыка профессоры Франц Чехия президентлыгына 9 намзәтнең берсе. Францны бу гыйнвар аенда беренче мәртәбә халык тарафыннан сайланачак президент сайлавында катнашырга күп санлы студентлары һәм дуслары үгетләгән. Социаль челтәрләр аша таралган сүзләр аңа намзәт булып теркәлү өчен зарур булган 50 000 имзаны тиз арада җыярга ярдәм итте. Objevila se iniciativa Vladimír Franc prezidentem a dala to jako i takovou otázku na Facebook, a když pod tou výzvou začaly geometrickou řadou přibývat ty souhlasy, řekl jsem ano, je možné se dát na cestu, neboť jsem ochoten i schopen přijmout odpovědnost. Яңа президент 10 ел чамасы хакимияттә булган Вацлав Клаусны алыштырачак. Францның сайлау кампаниясе башлыгы Якуб Хуссар, кайбер сайлаучылар илнең торгынлыктагы сәяси сәхнәсен җанландырачак яңа йөз килүен көтә ди. A jsem si říkal, aha, tak tady máme přímou volbu prezidenta a oni se nám tady dokola recyklují ty politické tváře. Kde jsou ti občanští kandidáti? A sám jsem si stanovil nějaká kritéria pro to, co by ten člověk měl splňovat. Že by měl být apolitický, protože ten prezident nemusí být politik. Že by měl být velice vzdělaný a že by měl mít velký až pansofický přesah. A když jsem si tyhle 3 body dal dohromady, tak mi z toho stále a pořád dokola vylézal pan Franc. Франц толерантлыкны һәм кеше хукукларын яклауга нигезләнгән уртачыл сәясәт тарафдары. Кайберәүләр аны сәяси тәҗрибәсе булмау өчен тәнкыйтьли. Әмма күп кенә сайлаучыларны һәм журналистларны аның тәҗрибәсеннән бигрәк тәненең 90%-ын каплаучы тату кызыксындыра кебек. Mně se to nějak líbilo od malička a teď akorát to začalo narůstat a jedna věc si diktuje druhou a pak jsem zjistil, že to musí mít celkový nějaký koncept, že to musí být v jakési kompozici, protože tetování, ať už zobrazuje cokoliv, je především rytmizace těla. Унлап процент тавыш җыерды көтелгән Франц сайлауның икенче турына да үтә алмас кебек. Әмма ул инде хәзер үк чех халкына бик зур тәэсир ясады. Myslím si, že neakceptují, minimálně velká část ne, ale kdyby náhodou byl zvolen, tak si myslím, že by to byl docela průlomový okamžik. Nejenom pro nás, ale pro celý svět, protože kde jinde je potetovaný prezident, že ano.